Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 30 июнь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга уңышлы эш көне телибез. Максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1908 елның 30 июнендә Үзәк Себердә Түбән Тунгус һәм Лена елгалары арасына метеорит килеп төшә. Аның көчен водород бомбасы шартлау белән чагыштыралар. Шуңа бәйле 30 июнь халыкара астероид көне. Галимнәр фикеренчә, Кояш системасында миллионнарча астероид бар. Астероидларның иң күп җыелуы Марс белән Юпитер планеталары арасында. 1944 елның 30 июнендә СССРда медицина фәннәре академиясына нигез салына. Шулай ук бүген Россия юстиция министрлыгының җинаять башкарма системасын саклау хезмәте хезмәткәрләре көне. Хаталы леп кеше көлдерергәме яисә бөтенләй илмәскәме? Илмә такталарының хатасыз ике телдә язылуына ничек ирешергә? Бу турыда алдагы минутларда кунагыбыз Казан мэриясе тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге җитәкчесе Ринат Миргаязов белән әңгәмә корырбыз. Ринат әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Исәннәрмесез? Хәерле көннәр. Ринат әфәнде, үзебез һаман шул турыда әйтәбез, әмма илмә такталарда һәм инде ике теллелекне саклауда һәр даим проблема белән күзгә күз очрашабыз дип әйтергә кирәк. Менә ни өчен шулай соң? Һаман да эшләп торгач, бизнеслар яңарып торгачтан, эшчәнлек дәвам иткәчтән хаталар да чыгып тора инде. Ул безнең хаталар эшләү юнәлешендә эшчәнлекнең барышында күрсәтә, һәм инде бизнесның яңадан яңа кешеләр бу өлкәгә килеп кергәнен дә күрсәтеп тора. Шуңа күрә яңа кеше булган саен хаталар була тора. Эшләмәсәң генә хата чыкмый инде. Ансы да дөрес әйе. Менә шулай да аңлыйбыз, менә дәүләт оешмалары ике теллекне саклап калуда әлбәттә күп көчне куялар. Менә хосусый биналар, кибетләр өчен кем җаваплы? Хосусый биналар өчен һәркемнең үз бизнесы, бизнес кысаларында, менә без инде хәзер кисәк кенә безнең бит илмә такталар берничә категориядән тора. Без кисәк кенә мәҗбүри булмаган илмә такталары турында сөйләшү өлкәсенә кирип киттек. Вывески не обязательного характера булып бара. Шуларга килгәндә, алар өчен бизнес үзе җаваплы. Бу хосусый эшчәнлекне алып баручылар үзләре моның дөрес итеп куюын тәэмин итәргә тиешләр, дөресен әйткәндә. Шулай да сорау туа. Ике теллелектә хаталы итеп ике телдә язу дөрес булыр микән? Әллә инде бөтенләй язмасаң дөрес булырмы? Менә анысына ничек карыйсыз? Моңа фикерегез ничек? Шул ук илмә такталарына тагын алып, ул бит төрле атамалар була. Мисал өчен шул ширкәт бизнесның теркәлгән исеме. Ансы инде тәрҗемә ителми бер телгә дә. Ул теге хәзер реклама булыр, әйтмим төгәл исемнәрне. Но брендларның исемнәрен без беләбез. Шул бренд исеме генә торса, анда тәрҗемә кирәкми. Ләкин бит шул бренд, мисал өчен шалбар сата икән, кием салым дип язды. Ну, кием салым дип язырга мөмкиннәр. Одежда. Одежда диләр икән, кием салым кирәк. Аптека ди икән, дарухана диюләре кирәк. Кафе ди икән, кафесы дип татарча теге ике телдә алып барырга кирәк. Шуның белән генә авырлык килеп чыга, кайбер бизнес вәкилләренә. Кайбер бизнес вәкилләренә. Чөнки кайбер брендларны инде кеше булай да таный. Аны тагын ачыклап бирергә кирәк тә түгел. Кайбер бизнесның, исемен генә брендын гына язып куйсалар, кеше барыбер аңламый, нәрсә соң теге үндидер атама алып куйган, нәрсә саталар монда. Кешегә ярдәм итәргә кирәк. Шуңа күрә алар ишарәләп җибәрәләр үзләренчә, ләкин моны бер телдә генә ясыйлар. Инде татарча булмагач, безнең дәүләт законында килә на государственных языках Республики Татарстан дип, шуңа күрә русча һәм татарча сын тәэмин итмиләр, шунысы бар. Менә күптән түгел Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясының 3нче утырышында бу сорау шулай күтәрелгән иде. Мәсәлән, туристлар күп йөри торган урамнарда шушы ике теллекне ничек итеп булдырырга, ничек итеп шушы хосусый биналарда илмә такталарын дөрес итеп язарга. Менә әлеге эштә нинди нәтиҗәләр килде? Шуннан да дөрес искәртеп узыгыз. 3нче утырыш нәтиҗәләренә инде күп йөри торган халыкның күп йөри торган урамнарның
берсе безнең Казан шәһәрендә бик проблемалы урамнарның берсе дияргә кирәк бу юнәлештә. Бауман урамын тәртипкә салу фикеренә килгән идек. Менә без анда бүген дә чыгарга исәптә тотабыз. Бүген чыгып йөреп Безнең Бауман урамында күп кенә биналар тарихи биналар исемлегенә керә. Тарихи биналарда тарихи биналарда менә бу элмә такталарны элү процедурасы ул шәк кына башкачарак, монда үзенең нечкәлекләре бар, чөнки тарихи компонентка зур игътибар бирергә кирәк. Шуңа күрә ул урамдагы күп кенә бизнес бүгенге көндә бәлки дөрес килешенеп бетеп куймыйча элгән элмә такталарда булырга мөмкин. Аларына игътибар итеп, һәм инде килешү төзеп паспортлары бар икән, күпчелек паспортлар аларга менә бу элмә такталарга паспорт бирелә. Бу элмә такталар бессрочный итеп бирелә. Ләкин әлеге элмә такталар алмашынып тора, моны алмашуга этәрүче нәрсә ул бизнесның яңарып торуы. Безнең шул ук Бауман урамында да бер магазин ачыла, аннан икенче кибет ачыла, аннан гел башка төрле хезмәт күрсәтү чаралары. Яңа җитәкчеләр килә, алар белеп бетерми кагыйдәләре, шуңа күрә яңа җитәкчеләр килә, бу элмә такталарның алмашынуына этәрә. Паспортлар бессрочный булса да, без менә бу яңа килгән кешеләрнең дөрес үлүләрен тәэмин итәргә тырышалсак, килгән кешеләр очраклы рәвештә генә тотынып эшли башласалар, алар белеп бетермиләр. Ләкин күпчелеге аңларга тырыша инде барыбер. Изләнә, ничек тә булса дөрес илергә тырыша. Авырлыклары бардыр инде үзенә күрә. Казанда районнар бар. Районнар эшли бу юнәлештә. Зур эшчәнлекне алар алып баралар. Без инде безнең комиссия бар. Без шул комиссияны билгеле бер ешлык белән оештырып торабыз. Шул комиссияга төрле район вәкилләре килеп, үзләренең эшләнгән эшләре буенча отчет бирәләр инде. Шул юнәлештә аларның эшчәнлекләрен корып җибәрү, аларга ярдәм итү юнәлешендә эш алып барыла. Һәм инде координация эшчәнлекнең контрольдә тоту дигән. Ринат әфәнде, менә мәсәлән, шундый бер мисал китерәм. Мин мәсәлән матурлык салоны ачарга телим димме. Мин татар телен бик белеп бетермим ди, мәсәлән инде, һәм менә шушылай ике телдә элмә такта яздыру өчен миңа беренче чиратта нәрсә эшләргә кирәк? Мин кемгә мөрәҗәгать итәргә тиешмен? Миңа дөрес тәрҗемә язып бирсеннәр өчен. Сез шәхси бизнес буларак, моны кабат әйтергә кирәк. Кайда урнаштыругыз, тарихи бинамы, тарихи бина түгелме, тарихи бина булган очракта сез паспорт корасыз. Беренче чиратта сезгә менә бу элмә тактаны элер өчен паспорт ясарга кирәк. Паспорт ясар өчен элмә тактаның бүтән документларын җыеп, ничек итәргә телисез? Барасыз управление архитектуры и градостроительства, ягъни архитектура һәм шәһәр төзелеш идарәсенә. Анда бирәләр сезгә перечень дим исемлек, документация нинди исемлекләрне, шул исемлек буенча нинди документлар барларга кирәк. Шул документлар шылбырын корып, җыеп, алып барасыз да паспорт кору идарәсенә бирәсез. Һәм инде шуны әйтергә кирәк, бу архитектура һәм шәһәр төзелеш идарәсе бүгенге көндә шулай ук элмә такталарның ике телдә бару өчен тырыша, төрле юнәлешләр эзли, бизнеска да хилафлык китермичә. Һәм шулай ук бу законда бу законга да, закон таләпләренә дә туры килә торган итеп, эшчәнлекне алып барыр өчен алар үзенчә эшчәнлеген алып барырга тырышалар инде. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты да шулай ук белүемчә элмә такталарын дөрес язуда үзенең ярдәмен күрсәтә. Моны шәхси бизнес, моны әйтмәй калдырдым. Шәхси бизнес үзенең тәрҗемә, үзенең көчләре белән дә алып барала бу эшне, ләкин үз көче белән эшләгән очракта хаталы язу ихтималы зур.
Хаталы язу ихтималын киметер өчен бу бит инде зур талмуд, әле инде зур язулар түгел. Кичкенә генә теге кибет исеме анда матурлык салоны, шул салон красоты, матурлык салоны. Шул өлешен генә тәрҗемә итәргә кирәк. Аларны гына тәрҗемә итәргә менә шул сез әйткән тел әдәбият һәм сәнгать институты ярдәм итә ала. Кешеләр игътибарын күбрәк бирсеннәр иде, дөрес татарча язуга теге баштан ук безнең дә теге бизнеска хилафлык китереп, ике тапкыр эшләтә торган эшләр эшләтәсе килми инде. Беренче эшләгәндә үк дөрес эшләнек алып барылса, без бик шат булыр идек. Бик рәхмәт Ренат әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Шуннан да кайбер элемә такталардагы хаталарны күреп чәчең үрә тора. Аларны күпләп матбугат ру порталы урнаштырып бара. Шуңа күрә сез дә хата күрсәгез, халык контроле һәм матбугат ру мәгълүмат порталының Instagram сәхифәсенә җибәрә аласыз. Instagram дип сүзебезне башладык, дәвам итик. Бу атнада йолдызлы Instagramда кемнәр урын алган? Хәбәрчебез Алия тулырак сөйләр. Сезнең белән йолдызлы Instagram сәхифәсе. Татар эстрадасының яшь дуэты Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновларның шушы эссе көннәрдә яңа җырлары кайнар табадан төште. Мондый стильдә беренче тапкыр эшлибез диялар. Тыңлап китик. Күңелемнең бар дөньяны кышып, булын гөлләренә күмәрмәле, онытып та тормыш салкыннарын, ялгыш кына бер күрешүгә. Әмінә киләсе яңалыкны тыңлап түгел, карап китү мөһим. Үзеннән 250 граммга авырырак балык тоткан юмор остасы Рамил Шарапов Соколки ял җирлегендә бу бәхеткә ия була. Ир-атлар йөзеннән тагын бер осталык. Аш-су остасы блогер Илүзәнең тормыш иптәше бакча җимешләреннән шәп җәйге салатны шунда ук бакчада хәзерли. Жанга тулды наз булыр, йөрәгем назлы, назлы сагышы син, күңелемнең моңнары. Бу атна блогерлар тарафыннан видео язмаларга бик бай булды. Шулай инде күп кенә махсус блогерлар өчен оештырган бәйгеләрнең җиңүчесе блогер Айдар Габидуллин татар бию буенча көрәш оештыра. Шаярып ул аны Мишәр батлы ди. Бүгенге көндә шоферсыз йөри торган машиналар бер кем өчен дә яңалык түгел. Ә менә үз кулларың белән ясалган техника ярдәмендә заводта эшләнгән машина белән узышып буламы? Карап китик. 4000-нән артык карау җыйган әлеге язма кулдан эшләнгән җайланмаларның кадере, аларга булган хөрмәтнең үсүен кабат исбатлый. Әлегә сезнең белән мин саубуллашам, Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Композиция, классика, рапид, блиц. Шахматның бу төрләрен Әтнә кызы Азалия Мифтахова күзен йомган килештә уйнала. Шушы көннәрдә Казан шәһәрендә Нәҗметдинов мемориалы 13 яшькә кадәрге кызлар арасында шахмат буенча Россия кубогы этабы узды. Азалия әлеге уенда беренче урын алды. Идел буе федераль округы чемпионатында Самара, Түбән Новгородтан килгән катнашучылар арасында Азалия 3нче урын алды. Шундый сәләтле кызыбыз бүген бездә кунакта. Азалия, сәлам. Хәлләр ничек? Әйбәт. Син шул кадәр күп дипломнар, кубоклар белән килгәнсең, бүген кайлардан җыеп бетердең син буларны? Сөйләп кит әле безгә. Мин Татарстан чемпионкасы, мин Сочида 3нче урын алдым, Россия чемпионатында. Ул минем өчен иң зур уңыш. Новороссийскида уйнадым, Нижний Новгород шәһәрендә уйнадым, анда да 2нче урын алдым. Минем уңышларым бик күп. Искиткеч күп чынлап ябыларны без инде күреп торабыз. Азалия, үзең белән якыннан таныштырып кит әле, белүемчә, син безнең Әтнә районы, Әтнә авылында тугансың, шулай бит? Әйе, мин Мифтахова Азалия, миңа 12 яшь. Мин Олы Әтнә урта мәктәбенең 6нчы сыйныфын тәмамладым. Мин бишле билгеләрне генә укыйм, укытучыларны яратам. Быелны мин татар теленнән һәм математикадан җиңүче булдым олимпиадаларда. 6 яшымнан шахмат уйныйм һәм зур җиңүләргә ирешәм. Афәрин. Менә бу шахмат уйнауга кем сиңа мәхәббәт уятты? Кемнән өйрәндең син шулай оста итеп шахмат уйнарга?
Минем әни уйный, әби уйный, алар мине өйдә өйрәттеләр. Шуннан соң мин уйный башлагач, Әтнә спорт мәктәбенең шахмат кружогына беренче тапкыр минем беренче тренерым Раил Шакиров янына мине илттеләр. Менә иң катлаулысы нәрсә булды синең өчен? Шахмат уйнаганда дип әйтәсем килә. Монда бит инде бик озак уйларга кирәк, әйеме? Вакытны бүлә белергә кирәк, дөрес итеп, әйеме? Иң катлаулысы ул әзерләнергә, психологик яктан, физик яктан әзер булырга кирәк. Әле син бит моннан кала биюгә дә йөрисең шулай бит. Ие, мин Әтнә сәнгать мәктәбенең бию түгәрәгенә дә йөрим. Без Алшишак коллективы белән Созвездие йолдызлык бәйгесендә беренче урын яуладык һәм Пирамида концертлар залында чыгыш ясадык. Син әйтеп киттең, менә мин татар теле, математикадан олимпиадаларда катнашып җиңү яуладым дип, әйеме? Син математиканы күбрәк яратасың, әйеме? Шахматны оста уйнагачтын. Ие, математика, шахмат булыша математика ягыннан да. Менә син әле 6-нчы сыйныфны бетердең, әйеме? Ие. Үскәч кем булырга хыялланасың, Назалия? Үскәч шахмат гроссмейстеры булырга хыялланам. Хыялларың һичшиксез тормышка ашсын, Назалия. Без сиңа зур уңышлар телибез. Рәхмәт бүгенге иртәңне безнең белән башлаганың өчен. Данның төбе хөрмәт, хөрмәтнең төбе хезмәт. Зур уңышларга ирешү үзебезнең тырыш хезмәттән тора. Менә шундый күтәренке ноктада мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.